Эштән җәяү генә кайтырга булды. Гел машинада утырып йөрүдә туйдыра. Тормыш та шунда гел бер төрле барамы, никтер бер кызыгы да юк кебек. Әллә күптәннән ял итмәгәнгә. Правком берәр атнага трестның ял йортына барып кайтмыйсыңмы? Диде. Барырга кирәк булмаса. Икенче көнне иртәнге якта ук алар хатыны белән ял йортына киттеләр. Әйдә җәяү йөрик әле, аз булса да, дигәч хатыны да каршы килмәде, автобус тукталышына кадәр җәяү атладылар. Ял йорты урман эчендә урнашкан. Бер атна ашап эчеп су кереп ял иттеләр, яхшы гына массаж да алдылар, икесе дә яшәреп, хәлләнеп киткәндәй булдылар. Кайтырга җыенгач, хатыны әйдә тисеп поезд белән кайтабыз. Автобуска сәгать ярым вакыт бар, аны көтеп торганчы кайта торыйк, дип билет алып чыксалар, поезд кузгалып китеп маташа. Алар башта «Эй, тукта!» дип кычкырды, аннан артыннан йөгерә башладылар, поездда тизлеген арттыра. Чаба торгач, арткы вагонның бер сабына ябыштылар. Ире үзе сикереп менгәч, хатынын да кулыннан җилтерәтеп йолкып алды. «Я Хода!» дип Камил тын алып та өлгермәде, хатыны кычкырып җибәрде. «Сумкам, сумкам кая?» Камил кире җиргә сикерде дә бар көченә артка таба йөгерде. Тимер юл уртасында төшеп калган сумканы электреп алып кире поезд артыннан чапты. 50-гә җиткәндә поезд куалау бердә җиңел эш түгел икән шул. Бала чактан бирле болай чапканы юк. Күз аллары караңгыланып, йолдызлар оча башлады. Йөрәк инде әллә авызга килеп тыгылды. Үлдем, беттем дигәндә, поезд кинәт сызгырып барып туктады. Арткы вагоннан хатынының «Бир кулыңны» дигән тавышы ишетелде. Бу юлы аны хатыны кулыннан йолкып алды һәм вагон эчендәге арткы рәтләрнең берсенә этте. «Ят тизрәк, йоклаганга сабышык!» Икесе дә башларын яка эченә яшереп йоклаганга сабыштылар. Вагон эченнән проводниклар чабышты. «Кем уйный? Кайсы кыз шаяра? Кем басты стоп-кранга?» дип кычкырыштылар. Камил көчкә тын алып, сораулы карашын хатынына текәде. «Син? Ник туктаттың поездны?» «Поезд жәлләп ирсез калыр хәл юк әле монда», диде хатыны, акрын гына яка эченнән мыгырдап. Алар тагын бер-берсенә сыңар күз белән генә карашып алдылар да, җиңел сулап бер-берсенә сыена төштеләр. Үз алларына елмаеп та куйдылар. Бик рәхәт иде аларга бу минутта, бер-береңнең иңен тыю. Күптәннән гел бер төрле тормышка күнегеп күгәрә башлаган хисләр уянгандай, кинәт иләс-миләс итеп җибәрде. Камил хатынының кулын йомшак кына кысып куйды. Хатын кызны көчле ул диләр. Шулай икән шул. Чабып барган поездны да туктатты. Үзен дә җирдән ничек кенә әле йолкып алды. Очып кирип утырганын сизми дә калды. Өйләренә кайтып кергәнче, шушы килеп туган җылылыкны тоеп, ашыкмыйча гына атладылар. Камил бара-бара башын чайкап елмаеп куя, хатынының кыюлыгына һаман шакката. Алар бию кичәсендә танышты. Кызлар егетләрне чокыра диюгә, каршысына үзе буендарак матур гына кыз килеп баскач сискәнеп китте. Кыз ризалык биргәнне көтеп тормады. Җиңеннән түгәрәк уртасына тартты. Менә шул көннән башланды да инде. Кыз сөйләде, егет тыңлады, кыз үзе сорау бирде, үзе җавабын да тапты. Укулар бетереп, кемне кая бүлә башлаганчы өйләнешергә кирәк, диде кыз, егеткә авызын ачырга урын калдырмыйча. Бу атнада безгә кайтабыз, әтидән кулны сорыйсың, туй ясыйбыз. Камилнең өйләнергә уенда да юк иде әле. Әлеге кыюсызлыкмы, ничек кенә тырышмасын, сүз кузгатып, булачак әби бабайдан кызның кулын сорый алмады. Икенче атнада тагын кайттылар, тирләп пешеп чәй эчте, тик авыз ачып сүз кузгата алмады. Өстәл астыннан сора дип кыз ботын чиметте. Булмады.
Телсез күке, дип сүкте кыз. Өченче атнада тагын кайттылар. Кыз өстәл астыннан бутына кагылуга, егет куркуыннан кычкырып җибәрде. "Әйе, өйләнәм. Әтиләр минем картлар, алар ерак. Мин менә үзем яучы, уф, менә шул", дип куйды аннан. Буласы бабайда: "Уф, бүген дә сорамасаң, үзем яучы була идем", диде көлә-көлә. "Бирәм кияү, бирәм кызымны. Ярты көн бит инде авызыңа карап утырам. Киттек пешәнгә". Ишекне ачуга буш өйне яңгыратып, телефон шалтырый иде. Камил алырга ашыкмады. Эштәндер инде дип уйлады. Хәзерге мизгелдә җонда туган рәхәтлекне һаман тоясы, бер ни уйламыйча, бүгенге кичне хатыны белән генә үткәрәсе килде аның. Телефон әрсезләнеп, һаман шылтыравын белде. Хатыны түзмәде, трубканы алып килеп тоттырды. "Мә, сөйләш, йоклатмаслар". Трубканың теге очында аны эзләп шалтыраткан тавыш чыңлый иде. "Алло, Камил кирәк миңа, Камил". Мин тыңлыйм. "Классташың бу, Җәмил, сине эзли, хәл бетте, кая юкка чыктың? Быел классташлар очрашуы була, кайт, Зимагур, киттең дә оныттың. Бу шимбәдә гаиләң белән кайт, үземә туры кайт, без көтәбез сине". Камил бик озак кына телефон трубкасына карап утырды. Классташлар. Әйе, бердә кайтканы юк шул. Сәбәпләре дә булмады түгел. Камил төпчек бала, әти-әниләре картлар иде инде, бер артлы үлеп киттеләр, авылдагы йортларын саттылар да, кайтыр кешеләре дә калмады. Бу чакыру тыныч кына яшәп яткан Камилнең җан тынычлыгын алып, аны үткән 30 елга кире алып кайтты. Классларында ул иң кечкенә бүлесе иде. Шулай да яше җиткәч аның да борынына искерде. Ул да башка малайлар кебек үк дөбер-шатыр тузан туздырып, клубтан кайтырга чыккан кызларны куа башлады. Кызлар чаба, булар чаба, кем капкасыннан кирип котыла, кем берәр бакча пишмагында кычытканнан чагыла качып утырып кала. Шулай да 15-е тулганда тотты берсен. Әллә ул тотты, әллә кыз үзе тоттырды. Шабып барган җиреннән кинәт туктап, малай ягына кылт бурылып басты. Шуннан: "Ни кирәк? Ник чабасың минем арттан?" Камил үзе дә аптырап калды. Чынлап та, ник чабасың әле ул? "Эт чаба дип, бет чаба, маңган кипмәгән, буйың җитмәгән җүләр", диде дә кыз бурылып китеп барды. Күпме торгандыр исәнгерәп, Камил дә акрын гына кире бурылды. Чынлап та, сарык көтүен куган кебек, дөнья бетереп, тузан туздырып чабабыз, арасында берәр үзенә кирәклесе булса икән. Бу аның кызлар артыннан күзен тондырып чабуының соңгысы булды. 8-нче класска укырга килгәч, биология укытучысының кызына гашык булды. Җене сөймәгән биология белән химияны яратып, су урынына эчә башлады. Гөлназ яхшы укучы, класс старостасы, кыскасы бик акыллы горур кыз. Аннан атлап йөреше дә хатта беркемнекенә охшамаган. Камил аның ничә төрле бантига, ничә төрле аляпкычы барлыгына чаклы белә иде шикелле. Гөлназга тиңнәр юк. Аңа тиңләшергә теләп, ул да тырышып укырга ябышты. Башы барын бар иде, тик моңа чаклы укуга әллә нейсе китмәде. Ә менә хәзер аның кебек яхшы укыса гына Гөлназга тиң булачак. Шул чакта ул аңа игътибар итәчәк. Тырышлык бушка китмәде. Укуы 3-ледән 4-5-легә күтәрелде. 10-нчы класска ул инде күкрәк киереп килде. Якын барып сүз катырга кыймаса да, күз карашы белән сөйләшергә күнегеп китте. Иртә кич өнендә, төшендә сөйләште, мөхәббәтен аңлатты. Айлы төннәрдә юрган астында күп хыяллана торгач, хатта өйләнүгә чаклы барып җитте. Шулай хыяллана тагын ярты ел үтте. Яңа ел кичәсеннән соң ул аны озатырга батырчылык итте. Анда да күмәк кызлар егетләр арасында гына, кыяр кыймас кына сүз катты. "Озатыйм үзеңне". "Озатсың", диде Гөлназ, өстән аска карап, теләр-теләмәс кенә. Камилнең башында бүреге сикрип киткәндәй булды. Әллә шатлыктан, әллә артык дулкынланудан, ни дә булса әйтер хәлдә түгел иде ул. Капка төбенә чаклы озатып барды да, кыз кирип киткәч, ул да
кайтып китте. Бу кичтә ул үз-үзенә әллә кем иде. Бер купрайып, бер киңәеп, бер тарайып дигәндәй, бер башка озынайып киткәндәй булды. Шатлык эшкә сыймый, кычкырасы килә. Нишләргә белмичә башындагы бүреген күккә чөеп җибәрде. Һавадан бөтерелгән бәхетле бүреген тотып алып, битенә каплады да сикергәләп, "Ихи ха-ха-ха!" дип кычкырды. Ул үзен бу галәмдә бер үзе итеп хис итте. "Их!" дип тагын бер сикереп куйды. "Ышкындыңмы әллә? Нәрсә урамда кайкулап йөрисең?" диде берәү. Галәмдә ялгыз түгеллеген аңлаган гашикның куркудан тезләре чүгеп куйды. "Нәрсә, укытучы кызына гашык булдыңмы әллә? Өметләнмә дә, синең белән миңа колхозник малайларына тиң түгел алар. Миңа да ошый ул, тик беләм бит, синең белән миңа анда делать нечего." Тыкрык башында Җәмил сөйләп тора иде. Камил эндәшмәде. Һәр вакыт шулай. Җәмил сөйли. Камил тыңлый да эштән генә нәтиҗә ясый. Тик авыз ачып бер сүз әйтми. Баш миендә уйлар кайнады. Үзе дә аңлый моны. Тик йөрәккә генә аңлатып булмый шул. Көн-төн Гөлназ турында хыялланып, ул шушы хыялсыз яши дә алмастыр ахрысы. Шушы бер озату аңа канат куйды. Юксаң, авыз ачып бер сүздә сөйләшмәделәр бит. Шулай да бер алган рөхсәт белән еш кына озата башлады. Ул көннән-көн ныграк гашык булды. Соклануының чиге булмады. Бигрәк акыллы инде, бигрәкләр дә матур инде. Ул белми иде шул. Ирләр күз белән, кызлар колак белән ярата дигәнне. Очрашканда Гөлназ сөйләде, ул тыңлады. Бер көн килеп егетнең эндәшми ияреп йөрүенә түземлеге бетте Гөлназның. Бу карлар эреп кара, җир күренә башлаган, кардан булай яз исенә хисләр түгелеп, ташып барган вакыт иде. Шулай тыныч кына китеп барганда Гөлназ аны кинәт туктатты һәм җиңеннән күрше тыкрыкка тартты. Ике йорт үткәч кеше коймасына сөялделәр, ә койманың теге ягында таныш тавыш ишетелде. "Мин яратмыйммы? Минме?" дип шапырына тавыш, башындагы бүреген җиргә атып бәреп. Ул да булмады, бүреген үкчәсе белән басып, изеп ташлады. Ул да булмады, җиргә аунаган бүреген күтәреп алды һәм кагып та тормыйча кабат башына каплады. "Менә, күрдеңме? Күрдеңме? Яратуны ничек аңлаталар? Менә ичмасам мөхәббәт, гел индийский кинодагы кебек", дияргә генә өлгерде Гөлназ. Ул арада теге гашык егет тагын телгә килде. "Телисеңме? Менә бүрегемне ашап бетерәм", диде ул, янә башыннан салып. "Ах", итте Камил. "Неужели ашар инде? Ашый, шул чаклы нык ярата ул аны", дип такрарлады кыз. Камил беренче күргәндәй бер Гөлназга, бер теге койма буендагы гашыкларга карады. Юк, ни кадәр генә гашык булса да, ул мондый җүләрләргә бара алмый. Бүрекне чәйнәп юлык кала, җиргә сулып тапада, тагын башыңа ки имеш. Бүрек ул бик кадерле, затлы әйбер. Моңа чаклы гел абыйларыннан калган, теткәләнеп беткән иске бүрек эләгә иде. Ә монда инде укулар беткәнче дип әтисе үзе Уфадан яңа куян бүреге алып кайтып китерде. Яңа бүрек кигәч бер башка үсеп киткәндәй булды. Ничек кенә каты гашык булмасын, мондый ахмаклыкка бара алмасын аңлады. Тик шул җүләр кәмиткә кызыккан Гөлназны да аңлавы кыен иде. Икенче көнне мәктәпкә баргач, кичәге гашык Галинең башындагы бүрегенә карады. Камилләрнең бик карт песеләре бар, авызында тешләре дә коелып беткән бугай. Йоны да анда-монда калган. Галинең башында шул песи менеп йомарланып яткан кебек тоелды. Хәтта ширканып куйды. Ә Гали, кукрайы, малайларның колагына тыкмачылы, "Менә ышанмасагыз, бүрегемне ашыйм". Камил аның үз башына игътибар итте. Һәм аның килалап пычрак ябышкан ботинкасына, гомер үтүп күрмәгән чалбарына күзе төште. Үзенең дә ботинкаларына күз салды. Алай ук пычрак булмаса да, әллә ни чистада түгел иде. Шул көннән Камил ботинкасын ялтыратып чистартып, чалбарын үтүкләп йөрергә күнегеп китте.
Улындагы үзгәреш әтисенең дә карашыннан читтә калмады. Хуплау сүзләрен яудырды. Әйе, улым да егет булган диде, күзен кысып. Ботинка ялтырый башлагач, эшләр хуттан инде. Кара әле, улым, соңгы арада үсеп тә киткәнсең бит. Мактау сүзләреннән чынлап үсеп киткәндәй булды Камил. Авылына якынайган саен Камил да хатыны да дулкынлана башладылар. Күпме еллар кайтылмаган. Туган нигез исән микән? Әти-әнисе исән булса да, ел сайын кайтып йөргән булырлар иде дә бит. Авыл башына җитүгә туктап калды. Бераз уйланып торгач, машинасын кирегә борып, авылның икенче очына таба юл алды. Барды да, тын гына оеп утырган бер иске өй турысында машинасын акрынайтты, аннан туктап чыгып басты да, пәрдәләре кырулы тәрәзәләренә текәлеп, сүзсез калды. Нәрсәдер йөрәк турысын чиметеп алды. Күзне дә нидер ачыттыра. Каршысында аның туган йорты, 4 малайны җылытып үстергән йорт. Ник саттылар? Сатып байдылармы? 4 брат шушы нигезне саклый алмыйлар идеме? Менә әнисе тәрәзәгә капланыр да, кул булгап чакырыр кебек тоелды. Борынына әнисе генә пешерә торган ачы камырдан пешкән кабартма исе килеп бәрелгәндәй булды. Керәсе иде өйнең эченә. Әтисенең тавышын ишеткәндәй булды. Тормышны шым гына күзәтегез. Асылын үзегез аңларга тырышыгыз. Акылны сорап алмыйлар. Тормыш үзе аңлата ул. Әйе, аңлатты тормыш. Гомер юлын сүтеп, күп еллар үткәч кенә, юнсез мактанчык дошманнарның да бу тормышта ник кирәген аңлады ул. Кешенең яман ягын күреп, үзең шул хатаны кабатламас өчендер кирәк алар. Күрми, уйламый яшәсәң яшәп була. Ә менә күргәч, туган йортын үлепләр сагынуын аңлады. Озак басып торды ул. Күңеле белән бүрәнәләрен сыйпап кочаклады. Машина эчендә хатыны белән уллары тын гына аны күзәттеләр. Мәктәп алдына бик күп машина җыелган. Синнән берсе яхшы. Әйе, халык хәзер бай яши. Элек булса ат җигеп килерләр иде, дип уйлады Камил. Ашыкмый гына, тирә-ягына карана, балачактан калган таныш эзләрне эзли алга атлады. Хатыны да дулкынлана иде. Әле чәчен төзәтте, әле күлмәген тарткалады. Мәктәп ишегеннән керер алдыннан хатынын да, улларын да күздән кичерде. Барысы да тәртиптә, дигәнне аңлатып, баш селкеде. Аннан соң гына ишекне киереп ачты. Азрак соңга калганнар иде бугай. Озын коридор буш. Кайсыдыр ишектән бер яшь кенә кыз чыгып исәнләште һәм классларга таралып биттеләр. Абый, сезгә нинди класс дип сорады. Камил бер мәлгә юалып калды. Каршысында Гөлназ басып тора иде. Юк, булмас, ул бит инде минем яшьтә. Кызның өстендә матур ак костюм. Күрәсең, бу яшь укытучы инде. Камил әллә артык дулкынланып китте, кайсы класста укыганын да онытты. Б дип искә төшерде, азаплануы үчекләшкәндәй килеп чыкты. Уллары пырхылдап көлеп куйдылар. Әйдәгез, классыгызны күрсәтәм. Алар юнып ясалган кебек матур гәүдәле кыз артыннан иярде. Кыз Б классының ишеген ачты. Рәхим итегез. Камилгә тезләре калтыраган кебек тоелды. Хисләре ташылды. Туган йорттан соң иң кадерле ни бар дисәләр, ул мәктәп икән. Тәрбияләп үстергән әти-әни кебек үк, укытучылар да синең өчен борчылып, сине олы юлга, тормыш юлына чыгарган кешеләр. Без бит аларның чәчләрен агарткан. 30 ел шушы диварларны калдырып чыгып киткәнгә. 30 ел кайтмады да, уйлап та карамады бит. Әле килеп башында әллә нинди акыллы уйлар туа башлады. Парта аралары шыплап тулган, хатта арта басып торалар. Класста тынлык урнашты. Класс алдында карт укучылары басып тора, аның янында тулы гына гәүдәле бер ханым. Таныш та түгел.
Яш кыз керәкрештән үк шул ханымга дәште. Әни, менә тагын бер классташыгыз килде. Гаиләсе белән кайтканнар. Каршы алыгыз. Исемен ишетүгә Гөлназ туфли үкчәсе кыйшайып киткәндәй шайпалып куйды. Аның белән җитлекмәгән кәҗә бәрәне түгел, мөхәббәт гәүдәле, киң җилкәле ир исәнләшә. Бөтенесенең дә күзе яңа кергән кунакларга төбәлгән. Камил уңайсызланудан тирләп чыкты. Шул чак рәт арасыннан кунакларына аралый-аралый чыгып килүче берәү кычкырып җибәрде. Бу бит безнең югалган Зимагур кайткан. Камил дус, аны Җәмил кочаклап алды, класс гу килеп куйды. Әйдә үзебезнең партага, Зимагур. Карт укытучысы да аңа сөенеп карап тора иде. Соклануын белдереп, аркасыннан сөеп куйды. Гел атаң булгансың бит, үзе килеп кергән кебек булды. Олар кергәндә кичә башланырга тора иде инде. Вакытында өлгерделәр. Алып баручы башлап үзе белән таныштырды. Без инде 5нче буын укытучылар, шушы мәктәпкә хезмәт куябыз. Мәктәбебезгә әниемнең һөнәренә, хәтта шушы үзебезнең Б классына тугры калып, менә 20 ел инде шушы класста сыйныф җитәкчесе булып эшлим. Хәтта кызым да укытырга үзебезнең мәктәпкә кайтты. Ханымның тавышында эчке калтырану барлыгын сизсә дә, Камил генә сизгәндер. Әйе, таныш та түгел. Шулай да күрүгә үк таныган иде ул аны. Гөлназ. Эх, Гөлназ, кая ак алъяпкачың. Кызык та, кызганыч та, дөнья ничек безне үзгәртә икән. Бүген ул тал чыбыгы кебек кыз түгел, тулы гәүдәле, сөйкемле генә ханымга әйләнгән. Аның да чәчләрен агартканнар. Кызы гел үзенең яшьлеген кабатлаган. Күзләре Гөлназда булса да, уйлары 30 елга артка кайттылар. Син дәйләргә, мин дәйләр, тиң түгел иде шул. Ни буй, ни тел дигәндәй, бер ни аңлашмыйча аерылыштылар. Ул сәбәбен белде, тик менә Гөлназ ни уйлады икән. Ул көнне соңгы имтиханнарны тапшырып, кулга инде аттестат алганнан соң, кичен Җәмил белән алар Гөлназлар капка төбенә килделәр. Кызлар кинога киткән булып чыкты. Аларны тыкрык башына барып көтүп торга булганнар иде дә, шул чак Җәмил башына шук уй килеп, әйдә юри генә куркытабыз, әнә тегендә алмагач төбендә качып утырабыз да, чыбык белән иңнәренә төртеп шәрелдәтәбез диде. Бик җәһәт кенә бакчага сикерделәр дә, кәүсәләре дә җиргә чаклы асылынып төшкән карт алмагач төбенә чүгәләделәр. Алмалар да олы башбармак чаклы булгач, әшкелтен булса да шәйнәп төкерергә ярый. Кичә булса, кесәләренә йолкып тутырган булырлар иде. Бүген инде алар зур кеше, тормышка юллама алган егетләр, кесәләрендә аттестат. Алмалар шулай да әше. Күпмедер вакыттан кызлар да капка төбендәге эскәмиягә кайтып урнаштылар. Җәмил яшеренгән җирдән чыгарга уйлаган дустының колагына илде. Ашыкма, башта тыңлыйк әле кызык өчен, ни сөйләшәләр икән кызлар, диде. Кызлар аларны күрми, карап чыккан кинодагы мөхәббәт геройлары хакында кызып гәпләшәләр. Аннан соң әлбәттә сүз үз егетләре турында. Кара, тегеләр нишләптер күренми. Гөлназ, Камил нәрсә әйтә, сез укырга бергә китәсездер бит инде, дип сорап куйды Гөлназның хәйрәте. Кирәк ди, монда да туйган. Мин институтка укырга кергәч, иң чибәр, озын буйлы егетне үземә каратып алам. Менә күрдә тур. Камил? Нәрсә Камил? Йөри шунда ияреп үсмәгән кәҗә тәкәсе кебек. Ни сөйләшә белми, ни буе, ни үзе. Ничек аның белән оялмыйча кеше арасына чыкмак кирәк? Алмагач төбендә сеңеп утырган Камил шыбыр тиргә батты. Җир тишеге булса, убылып юкка чыгар иде. Көчкә тирән итеп сулыш алды да, аяк очларына гына басарга тырышып, бакчаның түбән очына таба атлады. Алмагачның коры ботагы битен сыдырды. Сизмәде. Коймак аша сикереп төште дә бакча артындагы елга буйлап турып чапты. Хәле беткәнче йөгерде. Сүзәк ярга утырып, үкси-үкси елады. Кызлар өчен бу аның беренче һәм соңгы елавы булды.
Өйләренә таң алдыннан гына кайтты һәм укырга киткәнче бүтән урамга да чыкмады. Хатта җан дусты Җамил белән дә бер-берсенә карарга читенсенделәр. Ул да күренмәде. Гөлназга үпкәсе бик зур иде аның. Кызык, эзләгәнен тапты микән? Бердәй уйлап карасаң, ник үпкәләргә рәхмәт әйтергә кирәктер бәлки. Институтка кергәч тә һәр буш вакытын спортзалга йөреп, турникта атынып, гер күтәреп, тир түгүләр бушка китмәде бит. Буе да үсте, җилкә дә киңәйде. Аягында нык басып тора егет. Әле менә Гөлназны тыңлап утырганда, шуларны күңелендә яңартты Камил. Иң кызыгы кемнең кем булуы турында сөйли башлагач булды. Камил исе китеп утырды. Эскерт төпләрендә качып тәмәке тартып ятып, көчкә эшкә укыган элекке малайлар күкрәк киереп турып баса. Алар инде теге начар укыганнары өчен сүгелеп, кара такта алдында елап торган җепшек танаулар түгел. Кайсысы фермер, кайсысы бизнесмен, кайсысы күрше, берсе дә юкка чыкмаган. Барысы да важный кеше булганнар икән бит. Камил аларны бирелеп тыңлап, үзенә чират җиткәнен дә сизмәгән. Аңа сүз бирелгәч, юалды да калды. Әйтерсең 30 ел үтмәгәндә, әйтерсең ул һаман мәктәп баласы. Солмак кына торып басты да, ни әйтергә белмичә, бер урында таптанды. Ә класс аңа карап тын калган. Мин ни инде диде дә тукталып калды. Үзе тирләп чыкты. Шул инде укып бетердем дә, эшләдем. Эшлип, Камил маңгай тирен сүртеп азапланганда, карт укытучы ярдәмгә килде. Алар гаиләләре белән шулай аз сүзле булдылар. Аталары да аз сөйләде, күп эшләде. Гомер буе колхозда иң эшчән, акыллы бригадир булды. Авыл халкы әтиеңне бик хөрмәт итә иде. Син дә төшеп калганнардан түгелсеңдер, диясем килә. Туктагыз, үзем сөйлим, дип класс алдына Камилнең хатыны чыгып басты. Мин Камилнең хатыны булам. Менә монда ике улыбызны да алып кайттык. Халык су сөлеге кебек, озын буйлы шибәр егетләргә әйләнеп карады. Минем Камилем шундый кеше инде ул, аз сүзле, үзе турында бер кашан да сөйләмәс. Институтта укыган чакта таныштык, һәм менә 25 ел инде без бергә. Ул сөйли белмәсә дә эшли белә. Ул республикабызның иң яхшы белгечләренең берсе булып санала. Зур химия заводлары төзи, зур предприятиеләрнең баш инженеры һәм ул зур коллективларны җитәкли. Ил күләмендә дә билгеле кеше, чөнки ул бөтен Рәсәй буйлап химия заводларын аякка бастыра. Ике улыбыз да шул заводларда программистлар. Менә шул. Авылыгызга, мәктәбегезгә рәхмәт, шундый кеше тәрбияләгәнегез өчен. Кызларыгызга рәхмәт. Аларга, кызларга ни өчен, диде артта утырган ирләрнең берсе. Шундый яхшы егетне алып калмаганнары өчен. Хатынның күзләрендә яшь тулды. Ул бит дөньяда иң яхшы, иң акыллы, иң матур кеше минем өчен, дип өстәп тә куйды. Камил юк, бүлдерергә уйламады ул. Сихерләнгән кеше кебек, хатыныннан күзен алмыйча, шаккатып тыңлап торды. Аннан күкрәген киереп, тирән итеп сулыш алды һәм лып итеп урынына утырды. 25 ел бергә яшәп, бер юрган астында йоклап, мондый да күңел көткән сөю сүзләре ишеткәне юк иде хатыныннан. Поездны гына түгел, очып барган самолетыңны да туктата бу, дип уйлап, шак кына сизелер-сизелмәс үз алдына елмаеп та куйды. Мондый яклаучың булганда директор да булырга була, дип пышылдады Җамил. Камил дә эштән генә «Еще не вечер» дип көлемсерәп куйды. Кичәнең ахырында мәктәп еллары фотолары янына җыелдылар. Кызык икән бит. Уллары: "Әти, кара, син юк бит монда. Әллә башка класста укыдыңмы?" дип сорагач, Камил күзлеген киеп якынрак килеп карады да, бер сүзсез генә кап-кара иң бәләкәй бер укучыга төртеп күрсәтте. Малайлар бармак төрткән җиргә иелде. Аннан бер әтиләренә, бер фотога карап алгач, кеше улы: "Әтине лупа белән эзләргә кирәк икән монда", дип көлеп җибәрде. Кечкенә дә төшкенә дип куйды әниләре. Ялт
ялт аңа таба борылып, әтиләре өчен горурлык хисен белгертеп. Инде 1 минуттан ул иренең култык астына ук кирип бетеп, "Төш кенә минем, күз нурым, баһадирым" дия гомер белгертмәгән сөю хисләрен тезде. Ире үзен болытларда йөзгән кебек хис итте. Мин дә сине сөйдем, сөем, син минем яклаучым, саклаучым, сусыл гөлем гөлсылу, дип хатынының колагына гына әйткән сүзләрен классташлары алдында да кычкырасы килде аның. Бераз гына читтәрәк баскан, барысында ишетеп күреп торган Гөлназның күзләре бу минутларда мәктәп идәненнән ярык изли, күзен күтәреп карый алмый, аска элгән кирпекләре кургаш эленгән кебек авырлар иде. Һәм ул акрын гына барып магнитофон тасмасын яңага алыштырып куйды. Бербез өчен бербез кирәк, бергә барбыр җиңелрәк. Камил белән Гөлсылу үзләре дә сизмәстән түгәрәк уртасында калдылар. Кайткан кунакларның бөтенесе кузгалып, әлеге көйгә буйсынып вальс әйләнәләр. Җыр агыла да агыла. Бар канатларың сынмасын, гомерләр зая узмасын, кәкүкләр бар парлыларга гомер юрасын. Кичен Җәмилләрнең бакчасында табын корып, шашлык кыздырып, җырлашып утырдылар. Таң беленер алдыннан Камил шыпырт кына каядыр чыгып югалды. Бик озак кына йөреп кайтты. "Кайда йөреп кайттың инде син, Зимагур?" дип каршылады Җәмил рюмкаларга шәраб куя. "Әллә мин әйтәм түбән очта йөрдеңме дим, яшьлегеңне искә алып. Мә тот, суынырсың бераз. Булай кылсаң, күмергә әйләнүең бар." Гөлназның теләгенә иреште дус. Тик бәхетле булды дип кенә әйтеп булмый. Үзе белән укыган бик чибәр егеткә кияүгә чыгып, эшкә монда бергә кайттылар, икесе дә укытучы, культурный халык, интеллигенция кыскасы. Но дус чибәр кеше бит ул бөтенесенә дә кирәк. Менә бик тырышсак, синең белән миңа да кармак салырга мөмкиннәр. Чөнки ирләр кырылып бетеп бара. Юк, җитми безнең брат. Гөлназның ирен ялгыз хатыннар үзгәләде, юлыккалады, юлдан яздырды. Бер юнсезе белән бут алып гаилә таралды. Хәзер инде кызы үсеп, аякка басты дияргә була, ялгыз үстерде ул аны. Дусты Камил һәрвакыттагыча эндәшмәде. Аның инде Гөлназга үпкәсе юк, чөнки үз тормышыннан корган гаиләсеннән бик канәгать иде ул. Дөрес, беренче мөхәббәте аның йөрәгендә мәңге онытылмас яра булып калды. Тик ул аны бик тирәнгә яшереп яшәде. Бераз утыргач, салып талгач, Камилнең теле ачыла төште. "Мин үзебезнең йорт тирәле йөрдем. Күчеп киттеләр, дисең иш. Белмисеңме, сатмыйлар микән? Юктыр, бакчасына кайтып йөрүләрнең берсе. Ташлап ук битермиләр алар. Әллә дус кайтыр идеңме? Табам мин сиңа җир." "Юк, миңа үзебезнең йорт кирәк. Шушы иске өйе белән, әти кулы белән салынган." "Соң, иске бит инде ул. Син анда кайтып яшәргә җыенмыйсыңдыр." "Их, сатсыннар иде. Нинди акчалар сорасалар да җәлләмәс идем. Сөйләш дус, күпме сорасалар, шул кадәр бирәм", диде Камил. Әйе, ул таң атканчы өй тирәле йөрде дә йөрде. Туган йортының капка төбендә таң аттырды, кошлар да сайрап яңа туасы көнне каршылады. Бала чакта җәен алар 4 малай сарай башындагы печәнлектә йоклыйлар иде. Аны һәрвакыт шушы кошлар сайравы уята, олы абыйлары кызлар озатып, таң белән генә кайтып йыгылалар иде. Их, үткән гомер. Камилнең күзенә яшь тулды. Әле утырган эскәмиясе дә һаман шул әтисе кулы белән эшләнгән эскәмия. Ул аны кабат-кабат сыйпады. Йөрәген әллә шатлык, әллә сагыш биләп алды. Әти кулы, әти истәлеге. Өйнең эченә керәсе, бүрәнәләрен кочаклап елыйсы килде. Әйе, Зимагур мин. Ничәмә еллар кайтмадым, зиярат кылмадым. Мин үлгәч, минем дә балаларым китәрләр дә, шулай онытырлармы? Туган нигезгә төкергән кеше кем була икән? Мин юнсез буламдыр ул, дип үзен үзе битерләде. Солкынча саф җилләре белән таң атты. Көн туды. Тукта, яннарына барып килим, дип зиратка ашыкты.
Йылға аръягындағы зират әллән йырақ түгел иде. Зиратка тәһарәтсез керергә ярамый дигәнне исенә төшереп, йылғага төшеп юынып алды. Зират капкасыннан керде дә югалып калды. Капкадан йырақ түгел генә җирләгәннәр иде түгелме соң? Бик узак уйланып торгач, башына барып җитте. Койманы күчергәннәр икән бит. Зират икеләтә зурайган. Бик күп яшьтәшләре монда күчкәннәр. Башка сыймас хәл бит бу. Кая кырла халык. Үзеңә кирәкле каберләрне эзләп әйләнде дә әйләнде. Әлдә балалары белән килмәгән. Ояты ни тора? Атаң белән анаңның каберен таба алмай инде. Озак эзләргә туры килде үзенекеләрне. Искереп таралып барган, һәр көз өстәлеп торган коры кураларга батып утыручы каберләргә юлыккач, сискәнеп китте. Башына кайнар кан йөгерде. Янәшә ике кабер. Килдем менә, әти, килдем, әни, яныгызга, дип, йылый-йылый яннарына чүгәләде. Кичерегез, без сансызларны, дөнья буйлап таралдык та, дөнья куып, сезне искә алырга да оныттык. Оят бәгырьләрем. Яшьле күзләре белән тирә-як каберләргә күз йөртте. Төрлесе бар, бик чиста, матур итеп каралганнары, күптән онытылганнары да. Газизләренең шулай караусыз булып ятулары өчен оят иде аңа. Кешедән оят. 4 малай үстереп, мин дә шулай ятармын, минем дә улларым кайтып карамаслар. Бик озак торды ул исәнгерәп. Чыгу юлына борылганда, бик матур итеп каралган бер кабер янына тукталды. Гел исерик йөри торган Фатих абзыйның кабере. Кара, ничек хөрмәтләп, тәрбияләп торалар. Без ни җиребез белән ким аның малайларыннан. Я Аллам, үзең кичер. Оят, хай, оят. Җәмил чакырып кайтармаса, һаман шул ил буйлап, заводлар төзеп, харап, әллә кем булып йөрер идеме икән. Менә кайда күренә икән ул синең кемлегең. Камил чыгу юлына ашыкты. Артыннан җилкенүле уйлары иярде. Соң түгел бит әле миңа. Соң түгел, кайтырга, абыйлар белән җыелырга, нигезне тергезергә. Авыл картларын җыеп, искә алып, дуга юлларга кирәк. Кайтам бәгырьләрем, кайтам әти, кайтам әни. Моннан булай кешедән ким хур булып ятмассыз, диде зират капкасын ябып. Моңарчы бер ни уйламый яшәгәненә үзе дә аптырады. Үткән бар, киләчәк бар, китәчәк бар, уллары бар, ул аларны әзерләргә тиеш. Әлегә соң түгел. Уйлар аны кабат җилкендерде, кабат артка, зират капкасына борылып карады. Соң түгел. Барысын да тәртипкә салырмын, дип кабатлады эчтән генә. Кинәт бүтән гәүдәсендә ниндидер җиңеллек тойды. Күңеле яктырып китте. Эчендә шатлык чаткылары кабынды. Нәрсәгә шатланганын әлегә үзе дә аңлап бетермәде. Китәргә дип машиналарга утырышканда, Камил Җәмилне кочаклап алды. Рәхмәт, дус. Күрше итеп күрәсең килсә, эшне тизрәк җайла да хәбәр бир. Анысы сынаулы да, һәм серле дә карашын дустына юнәлтеп. Кайтырсың шул, кайтмый хәлең юк. Әнә анда бер малайың, теге чакта синең буй җитмәгән үрләрне яулап йөри, диде тыкрык башына ымлап. Анда өлкән улы яшь укытучы кыз белән саулашып тора иде.